только провели поиск, мы еще и все оформили в должном красивом виде. Татар яшьләре шәшәрәләр төзүгә багышланган беренче лекцияда нәсел агачын ясауны нәрсәдән башларга, архив документларын ничек дөрес кулланырга барысын дәрестә аңлаталар. Мәскәүдән Азали Нәҗмиева 4 буын туганы турында мәгълүмат тапкан. Форумда алган белемнәр бу эштә ярдәм итәр дип ышана ул. Бу мастер-классларда бар булган белемнәрне алып, үземнең нәселем турында белемнәремне киңәйтү, зурайту ягын карыйсым килә. Чөнки миңа бу бик кызык, минем өчен бу бик мөһим. Бүгенге көндә яшьләр чыннан да бу шәҗәрә төзү эше белән, үз тарихыңны язу эше белән кызыксыналар. Алар аңлый башладылар. Татар тарихында үзләренең мөһимлекләрен һәм дә шулай ук алар үзенә максат куялар. Киләчәк буыннарга да нәрсәдер язып калдырган. Форумда егет кызлар өчен татар теле дәресләре дә оештырыла. Эшне үзең белән таныштырганда кулланыла торган сүзләрне өйрәнүдән башлаганнар. Гомәр Гыйлифановның татар яшьләре көннәрендә беренче генә катнашуы түгел, форум сөйләм телен камилләштерергә булыша ди. Иптәшләр туган күбәйде дә, һәрберсендә разный диалект, бер-берсенә аңлашылып, сөйләшә башладык күбрәк, дуслар татарларныкы күбәйделәр. И шул татар телендә үзебез дә подтянули, так скажем инде. Чит төбәкләрдә яшәүче яшьләрне бүген аеруча тел мәсьәләсе борчый. Егет кызларны татар оешмаларына җәлеп итүдә кыен диләр. Шунда ук тәкъдимнәре дә бар. Мәктәпкәчә яшьтәге балаларга туган телне өйрәтү өчен Лилия Панкратова видеоязмалар әзерли. Дәресләрне яздырганда сабыйларның гаиләләрен катнаштырырга тели. Балалар 5-6 яшь, алар чит кешене, алар как бы авторитет итмиләр. И вынен фишка, что без видеоны снимаем туганнары, абыйлар, апайлар. Форум тагын 3 көн дәвам итәчәк. Алда проектлар яклау, форумның лидерын сайлау, төрле темаларга фикер алышлар планлаштырылган. Алия Сабирова, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы.